Әхмәтова. Туймазы районы Гафур авылыннан. Сава ит комбинатында эшләвенә карамастан, үземде иҗат кешеһе дип һанайым. Газиз ирем менән яраткан өс балам да миңа һәр сак дәрт өстәп торалар. Был конкурста үземде һынап каравымда тормыш иптәшемнең өлеше зур. Тәмле ризыктар бешереп якындарымды куандырырга, гөл сәскәләр, бакса эшләре менән булышырга яратам. Иң яраткан йырсым Әлфинә Әгъзәмова. Шуның өчен конкурска хайлаган йырым да уның репертуарыннан. Сулар, әваққан су неге бұлғана, шишмә шылтыра бағар иде мекен, мәхәббәт булмаса дөньяда. Жир әйләнә неге әйләнә жир, ә йолдызлар күктән ит яна, айту кәрәк булар иде мекен, мәхәббәт булмаса дөньяда. Таңнар ата сызлы бата таңнар, таң атқанда құшлар уяна, сандуғашлар сайрар иде мекен, мәхәббәт булмаса дөньяда. Жир әйләнә неге әйләнә жир, ә йолдызлар күктән ит яна, айту кәрәк булар иде мекен, мәхәббәт булмаса дөньяда. Айту кәрәк булар иде мекен, мәхәббәт булмаса дөньяда. Җырлый кеше нигә җырлый кеше, җырларына куян моңала. Нигә яшәр иде микән кеше, мәхәббәт булмаса дөньяда.